Эйда онлайн представляет истории из детства сильных и независимых женщин. Көчле хатын-кызларның бала чага хикәяләре. Какими в детстве были знаменитые татарские женщины? Кто их научил быть сильными и независимыми, помогать и заботиться, любить и уважать? Kızlar, bu hikayeler bizim için. Onların etileri biz, enileri biz, ebileri biz, babayları biz, eneleri biz, abileri biz bilen birge tınlayık. Onlarını Eyda online proyekti hazırlagan. Сөембикә. Эссе кояшта кипкән нугай даласы. Хәтта күк йөзе аксыл булып күренә. Даланың шикләре офыкка барып тоташа. Урыны белән генә даланы калкулыклар рәте булып уза. Күктә үзенең корбанын эзләп йырткыч кош тилгән чайкала, җирдәге үрдәкне күзли. Дала буйлап ак атта тирән якны шат көлү белән яңгыратып бер кыз бала оча. Аның өстендә ирләр кия торган кием, кара тыгыз чәч толымнары зур бүрек эченә җыеп куелган, балкып торган йөзе дала кояшында янган. Аңа карап иянәсе, караучы апасы шелтә белдерә. Синең биек әтиең Йосыф та сарай шәһәреннән сакчыларсыз чыкмый. Сине саклап бетерү мөмкин түгел. Әллә кайларга китеп югаласың. Дала бит бу, нәрсә булмас. Яшь бикә үзен шулай тотамыни инде, ди. Сөембикә үрдәкне коткарып, бер атуда тилгәнне юк итә дә иянә янына килә. Әтисен нигә тиз генә өйгә кайтырга кушты икән? Кызның моңарчы борчусыз яшәгән йөрәге нидер сизеп кысылып куя. Юкка гына түгел икән. Казан ханы аңа яучылар җибәргән. Бу туганлашу ике ханлыкны якынайту, берләштерү өчен кирәк икән. Кыз сискәнеп китә. Көчкә генә утырган үлән өстеннән турып баса. Кияү егетнең озын исеме аны өнсез калдыра. Казан ханы аны үзе сорый икән, әтисе баш тарта алмаячак. Әле иртән генә бәхетле кайгысыз кыз шингән дала үләненә әйләнә. Күзенә яшь тыгыла. Үзенең йомшаклыгын беркемгә дә күрсәтәсе килми аның. Аның шулай мәңге шушы иксез-шиксез далада басып торасы, биек үләннәр арасына кереп югаласы килә. Куллары белән атының куе ялын сыйпый, ә матур Аксолтан аның күз яшьләрен сизеп, пошкырып куя. Иянә авыр сулап куйды. Ул бит Сөембикәне туган көненнән бирле үз баласы кебек яратып үстергән. Әнисе Айбикә үлгәндә кайнар сулышы белән пышылдап, «Иянә үстер кызымны, бир аңа канатлар» дип әйтеп калдырган. Менә 15 елдан соң иянә тагын аның васыятен ишеткән кебек булды. Кайтканда Аксолтан тоякларын җиргә тидерер-тидермәс очты гына. Сөембикә дә дала җиленнән, үләннәр исеннән, зур тизлектән, авыр уйларыннан беразга арынып торган кебек булды. Тиздән акыллы ат этләр өргән тавыштан, төтен исеннән авылның якын икәнен аңлап туктады. Аның авылга кайтасы килмичә, кире далага борыласы килде. Сөембикә иркәләп атның муйнына иелде, аның ялын сыпырды. Син бер нәрсә дә аңламыйсың. Кире китсәк, без бу көрәштә җиңүче була алмыйбыз. Авырлыкларга каршы барырга кирәк. Шунда гына җиңүгә ирешеп була, дип атын тизләтте Сөембикә. Әтисе Йосыф Сөембикәне тәхет бүлмәсе урнашкан зур зиннәтле йортта каршы алды. Монда алтын, көмеш, күз явын ялырлык паласлар, кыйммәтле ташлар белән бизәлгән корал, алтын, көмеш савыт-саба. Юка фарфор кәсәләргә салкын ширбәт салынган. Барысы да күзне чагалдырырлык зәвыклы итеп эшләнгән. Бик бай. Йосыф бәк кызын кочаклап алды. Ул далада бик кырыс хуҗа. Беркем дә аңа каршы килә алмый. Аның ачуыннан бөтен кеше калтырап тора. Бары тик Сөембикә кызы гына аның кызып китүеннән курыкмый. Ул әтисе өчен бетмәс-төкәнмәс шатлык чыганагы. Әтисе аңа табынып яши. Әйтерсең зур бәйрәмнәр, ат чабышлары, ауга чыгу кызы өчен генә оештырыла.
Бик яшьтән Сөембикә инде атта чаба, 8 яшендә үк уктан атып очып барган кошны бәреп төшерә ала. Караучы апалары аңа сузып-сузып җырлар җырлый, ефәк көмеш белән шигәргә өйрәтә, Коръән аятларын укыйлар. Тик Сөембикә әтисе өйрәткән һөнәрләргә күбрәк тартыла. Ул үткен дә, кыю да. Шул ук вакытта сизгер, ягымлы да булып үсә. Менә инде бәк яраткан кызын Казан ханлыгына озата. Бик авыр аерылу була бу. Бәк кызына соңгы киңәшләрен бирә. Сиңа, кызым, югарыдан куәт, акыл, гүзәллек бирелгән. Берәүләрне син таләпчән тавышың белән буйсындырырсың. Икенчеләрне тирән акылың үз артыңнан ияртер. Өченчеләрне синең матурлыгың үзенә каратыр. Бу байлыктан файдалана бел. Шул вакытта кулыңда хакимият булыр, сине яратырлар, сиңа баш иярләр. Первая история из серии «Рассказы о детстве сильных и независимых женщин» была посвящена эпизоду из детства Сөембике, правительницы Казанского ханства в 16 столетии. В следующих эпизодах вы услышите, какими в детстве были знаменитые татарские женщины, кто их научил быть сильными и независимыми, помогать и заботиться, любить и уважать. Kızlar, bu hikayeler bizning uchun. Ularni Eyda онлайн проекты әзерләгән. Читайте нас и слушайте во всех известных вам соцсетях. Мы есть в YouTube, Facebook, ВКонтакте, Telegram. Каждый день узнавайте новое и интересное о татарском языке и культуре с проектом Eyda онлайн. Изучаем татарский. Сау булыгыз!